Ну, балык тоттык. Шундый таза балык, кызыл балык. Нәрсә дигән әле бу? Белмим даже исемен дә, нинди балык икәнен. Ана, тегендә язылган. Хәзер. Магнит магазиннан тотып кайттык. Горбуша. Исемен таптык, горбуша. Ә нинди матур, кызыл төстә. Ә шуны кыздырабыз. Тәмле. Балык аша. Ой, не мордасы. Бә. На, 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 на. Табаны жылтыра куйдык. Яртылышка. Май салдык. Тозлыйбыз балыкны. Онга батырабыз и куябыз. Хәерле сәгатьтә. Беренче балык китте. Шулай иттереп, дальше второй китә. Икенче кисәкне тозлыйбыз. Инде онга бутыйбыз. Ашай. Тозлыйбыз. Ике ягын да онга батырабыз, әйләндерәбез. Ярар, дип мәртәбә әйтмим. И куябыз. Менә өчәү булды. Бу табага 4-5 сыя. Ә бөтен өстендә куябыз, яңадан кайтарабыз. Менә 6 кисәк балык сыйды. 6 кисәк. Шушы табага. Моның диаметры 26 метр диаметры. Вот. Алты балык кисәге сыйды. Менә шундый олы табагыз булса, рәхәтләндереп, кыздырып ашый аласыз. Все, өстен капладык. 10-15 минут көтәбез инде хәзер пешкәнен. Шулай иттереп әйләндерәбез. Кызара башлады инде. Кызара башлады. Балыгыбыз пешеп җитте. Алабыз табадан. 10-15 минутта балыкны, горбуша дигән балыкны кыздырып алдык. Все булды вот. Тәмле булсын ашагыз.